Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Иң яхшысы балаларга. Активистлар Тукай районының Круглое поле бистәсендә мәктәп объектларын ремонтларга планлаштыра. Шәһәрнең бер өлеше әлегә кайнар сусыз. Опрессовканың йомгаклау этабы кайчанга кадәр дәвам итәчәк. Статистика мәгълүматлары буенча, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусын тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 16 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24735 очрагы билгеле, аларның 21799 терелгән, 5 узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, Роспотребнадзор хезмәте эпидемияга каршы чаралар үтәлешен контрольдә тоту өчен дәвам итә. Медицина учреждениеләрендә, җәмәгать туклану урыннарында, сәнәгать предприятиеләрендә һәм ваклап сату кибетләрендә тикшерүләр туктатылмый. Узган атнада шәхси медицина үзәгендә таләпләрне бозу очраклары ачыкланган. Җәмәгать туклану хезмәткәре шәхси саклану чараларыннан башка эш урынында булган. Моннан тыш сәламәтлек журналы да тутырылмаган. Шәхси клиникада да шундый ук кагыйдә бозулар теркәлгән. На должностное лицо составлен протокол по части 2 статьи 6 Кодекса административных правонарушений. Административный материал для рассмотрения и принятия мер направлен в городской суд. Продолжаем работу с прибывшими из-за рубежа гражданами. Составлено 2 протокола по части 2 статьи 6 Кодекса административных правонарушений на физические лица, прибывшие из-за рубежа, не сдавшие анализ на COVID-19 методом ПЦР. Безнең шәһәр бердәм дәүләт имтиханнарында максималь балл җыйган чыгарылыш сыйныф укучылары саны буенча 2нче урында. Барлыгы Чаллыда 34 чыгарылыш сыйныф укучысы БДИ буенча иң югары балл җыйган өчен 15 000 сум акча алачак. Татарстанда бер фән буенча барлыгы 100 баллны 2021 елгы 214 чыгарылыш сыйныф укучысы алды. Быел Казанда мондый укучылар саны 125, Чаллыда 34, Әлмәт районында 13, Түбән Кама районында 10. Рус теле, информатика, химия, биология, география буенча 100 балл җыючылар саны артты. 2015 елдан башлап беренче тапкыр Татарстанда 6 чыгарылыш сыйныф укучысы инглиз теленнән 100 баллга ия булган. Балалар яхшы шартларга лаек. Активистлар Тукай районының Круглое поле бистәсендә мәктәп объектларын төзекләндерергә планлаштыра. Тулырак калдагы материалыбызда. Вот посмотрите наши стулья, которым уже 40 с лишним лет, и то есть на финансы родителей у нас как бы нет возможности заменить эти стулья. В этом году школе исполняется 45 лет. Школа достаточно старая, и здесь необходимо в срочном порядке замена стульев в актовом зале. Поскольку все основные и важнейшие события школы проходят именно здесь, в актовом зале, дети себя проявляют, развивают, и, к сожалению, сейчас здесь это не происходит. Әмма әлегә мәктәп залы рәсми чаралар өчен яраксыз, шуңа күрә аларны авыл клубында үткәрәләр. Бу шактый мәшәкатьләр тудыра, хәтта ата-аналар җыелышлары да белем бирү учреждениесендә узмый ди җирле халык. Своими силами, например, эти стулья уже пытались реабилитировать, да, и видно то, что так как они крупногабаритные, вместимость этого зала, она очень маленькая. Вот, и если замена будет, то все, в принципе, мероприятия, они тогда будут проходить здесь. Мы очень благодарны нашим спонсорам. Они заменили шторы, очень красивые, очень вид красиво смотрится. Шулай ук активистларның планнарында хоккей кортын рәткә китерү, махсус өслек булмау бу салуны кыенлаштыра һәм җәрәхәтләр алу куркынычы арттыра. Здесь покрытие земля, и вся вода уходит в землю. Естественно, из-за этого неровный лед, травма опасна для детей. Вот мы хотели бы, конечно, чтобы нам помогла эта группа инициативная. Они, конечно, стараются помочь. Мы ждем от них помощи. Мы здесь сняли первый слой пока земли. Сейчас мы будем делать подушку из песка, потом щебенка и покроем асфальтной крошкой. Все это выровняем, чтобы было ровно, гладко и чтобы ровный лед ложился.
Планнарны шыңға аушырға әлләни күптә кирәкми, ком, асфальт һәм махсус техника кирәкде активистлар. Әмма иганәчеләр ярдәменнән башка гына кыенрак. Акчаларның бер өлешен җыеп өлгергәннәр инде җирле халык һәм инициатив төркем предприятиеләр һәм оешмалар круглое поле укучылары проблемасына игътибар итәр һәм аларга актлар залын һәм хоккей кортын ремонтлауда ярдәм итәр дип өметләнә. Активистлар белән элемтәгә чыгу өчен телефон номеры экраннарда күренә. Лилия Гатина, Розалия Фахретдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шалуда жылылық шилтерінің язғы жайғы ремонт компаниясы тәмамлана. Прессовканы юмлақлау этабам 24 августқа қадар дәвам етешек. Хәзір эшчеләр Мәскәү проспектында һәм 1-30 комплекслардағы тұрбаларын алмаштыра. Быйыл жылылық шилтерләрен алыштыру авыррак бара дип билгеләп үтте баш инженер урынбасары Денис Волков. Шилтерләрнең тузуы берничә дистә тапкыр арткан, шуңа күрә эшләр озакка сузылган. Если говорить о небольшие промежуточные итоги, я 5 этапов, которые провели, здесь, понятно, еще будут появляться, это цифры не окончательные. 5 этапов, этот год 125 повреждений. Прошлый год было 98. Рост значительный. И эксплуатационные повреждения за 7 месяцев. Прошлый год было 59, этот год 89. Причины всем известны. Это недоремонт. Недоремонт – причина недофинансирования. Большое количество повреждений требует, соответственно, больше времени на устранение. Планлы эшләр вакытында да кыенлыклар туган, шул ук участокларда төзекләндерү эшләрен башкарган башка оешмалар белән дә килешүләр эзләргә туры килә. Әйтик, икенче комплекста җылылык шелтәрләрен ремонтлау белән бер үк вакытта безнең Ишегалда республика программасы кысаларында эшләр алып барылды. Нәтиҗәдә ремонт тагын 3 атнага сузылачак. Ишегалдан төзекләндерү эшләре сентябрьдә гына башланачак. Здесь, чтобы не нарушать благоустройство и не закрывать дорогу, через камеру, люк камеры аккуратно спустили трубу, с тем, чтобы не вскрывать и дорогу не разрушать. 250 метров участок тепловой сети. Там вы видите дальше работы, после нас зайдут работы наш двор. Мы попросили их чуть-чуть подождать. Хәзер яңа шәһәрдә гидравлик сынауның соңгы этабы бара, ул 24 августка кадәр дәвам итәчәк. Җылылык биргәнче көз башында тагын бер тапкыр кайнар суны үзеп торасы бар. Ул вакытта инде кайнар су бөтен шәһәрдә булмаячак. Эшләрне 6 сентябрьдән 8-нә кадәр башкарга планлаштыралар. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Айдар Мусин, яңалыклар. КамАЗ футбол клубы янәдән җиңү яулады. Уен Чаллы шәһәре стадионында узды. Матчка барлыгы 1350 кеше килде. Чаллылар беренче тапкыр сезон барышында 3 гол кертте. Аларның икесе Роман Янушковский исәбендә. Уен ахырында Липецк Металлурга капкасыннан тупны Александр Гаглоев җибәрде. Бу аның 6 турда 5нче голы. Сүз уңайыннан Гаглоев футбол милли лигасының иң яхшы уенчысы исеменә дәгъва иткән. Чаллы ярым сакчысының фамилиясе лиганың сайтында тавыш бирү барган уенчыларның шорт-листына кертелде. Нәтиҗәдә Олимп футбол милли лигасының иң яхшы футболчысы дип Факелның ярым сакчысы Роман Акбашев танылды. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирусны туктата алачакбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эшетналар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 14 по 23 августа. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3 литра цветочного меда, 1000 рублей. Снизился слух? Есть решение. Купите слуховой аппарат в центре слуха Видекс. Скидки, подарки, рассрочка. Проспект Вахитова, 36А. Запись по телефону 22 00 62.